Газиздәрдән газиз туган табигать. Табигать менән аңлаша, һөйләшә, бергә яшәй белһәң, Алла кодрәте менән туган мең мөгъҗизә тулы табигать адәм балаһына үз хикмәтләрен күсерә, өйрәтә, файдаландырып кинәндерә. Дәүләкән районы урман хуҗалыгында ошындай табигый һәм үзенчәлекле бүләкте кабул итеп алганбыз, дип исәпләй урман хуҗалыгы җитәкчесе Әгъзәм Әдһәм улы Валиев. Улар махсус яланда талсыбык үстерә. Талдың ябайын түгел, Америка талы дигән төре икән ул. Дәүләкән урман хуҗалыгында 20 елдан ашу үстерелә был тал. Әйе, баягы талдың бер еллык кына үсентеләрен урып йыеп алалар һәм кәрзин үрәләр. 15 кәрзин үрүсе махсус цех, тал сыбыкты хаклау, сыймалды әзерләү, кәрзин үрү, әзер кәрзиндәрне хатуга ебәрү эшләре башкарыла торган бинала эшләй. Алдан әйтеп китәйек, Башкортстан район төбәк урман хуҗалыклары арасында дәүләкән кәрзин үрү цехы бердән бер икән. Бүгінгі күнде біздің 31 түрлі кәрзин үрәбіз. Бір түрліден башлағайнық. Шынан уже 2 түрлі болды. Bir 5 жылдан соң әлі өнді 31 түрге еткердік. Демек, әлемдегі журналдардан, китаптардан, үрнектерден қарап эшләмәйсегез, үдегез ойлап сығаралар? Жоқ, үдегіз қызлар өзләр ойлап сығаралар. Шулай ұста қыздар бар инде? Әйе, біздің қызлар 19-ар сақ асылғандан бері эшләгән қызларыбыз бар. Біз қызы инде. Кімдер инде ул кыздарды? Мына Латыпова Альмира, Алинсимова Галя, Мұратшина Фәрибә. Күрәләр дә шулай итеп үрһәк нисә кирәк булыр икән, өйрәнәйек әле шул кәрзинде шулай үреп карайык әле дип һәрберсеннән үзләре тәҗрибәләрен алмашып үрәләр инде. Уларның эшләренә кем баһа куеп, кем кабул итә инде? Минем менән кәңәшләшәләр дә әйтәләр инде шулай үрһәк нисек булыр икән, шулай итеп үрәйек дип мин үзем карап алам инде. Дәүләкән урман хуҗалыгының кәрзин үрү цехында итештерелгән кәрзиндәрне Башкортстанның бөтә төбәкләрендә, магазиннарда, ярминкәләрдә осратырга була. Дәүләкәннең үзендә урман хуҗалыгы идарәсендә махсус кибеттә улар һәр сак атыла. Мәскәүдә үткәрелгән Башкортстан көннәре кебек тарихи вакыйгаларда ла Дәүләкән кәрзин үрүчеләренең эшләре күргәзмәләрне бидәгән. Матур кәрзиннәр үрәлмәй бит инде һәр кем килеп кергән кешеләр. Аның үтә һәр кем үзенең эшенә гашык булган кеше генә үрәлә аладыр тим инде кәрзинде. Сигү бәйләү шуларны белгән кеше кәрзин үрә беләдер инде. Менә бу кәрзиннәрне безнең Сибирдән заказ килеп үрделәр инде. Фәридә Мұратшина уйлап сыгарды инде, Сибирдән килделәр дә аларга нык акчаны. Шуның тоже Сибирдән килде менә ваза напольные. Менә Альмира Латыпова тоже уйлап сыгарып үзе үрде инде. Нык акчаны инде заказ күпләп булды. Менә бу икмәк хавытлары инде. Икмәк халарга КХПлар санаторий Красноуфимскийдан заказ биреп, шунан килде инде. Алар заказ бирделәр дә өстәлләр әфәндәйтергә. Булар менә сәксәк хала торган. Тоже Салаватлардан килде заказ.
нағықшаны шунан кире келіп заказ берділер бізге. Мұның да Фәрида өре ояқ киімі, мына кремнар, шуткалар халарға деп еліп қойырға көп фрайлар заказларда. Бұлар да приютовалар сеске өстерге, тері сескелерге қойырға деп келіп тұры заказ беріп, алып кеттілер өрлерін нағықша енді. Мұны Альмира Алатыпова өйді ойлап сағарды енді тоже бек ұқшаталар бұл кәшінлерді, крестикаларымен. Шағайтығы кәрзелігі көнік шымадақ мақ? Мұнамысы Гүмбәй ерға тоже көпләп заказ келді енді бұларға темір сыбықлар өткәріп, мұна темір сыбықлар қойып үрәбір енді. Бұлар мұна конфеталарға, конфетницалар көпләп заказ берелер тоже. Бала сағаларға, школ садикта жүрген балаларға енді ойынлар ойнарға көпләп заказ келе мұналарға. Оны әзге заказ дегенеге шул бірей байрамдарға бейін бөлек алып берген вақытта алалар етелер? Өйлері келіп. Садиктан сыққан вақыт, яки қабыл өткен вақытта да? Алдында бетінде әр выставкалар нелер ойнағанда, ойынлар ойнағанда кәрек бұла енді. Әлі қырлар мұна, яңы түр үйренделер мұна оны. Айыды, өйді ойлап сағарды, шылайтып өріп қарайға әлі. Бегірек матыр кәржін деп қоядыр кәжітті көргенде. Ұста болу анхат түгіл, эшләй ұстарыр тип юққа ғана әйтмейлер. Кәрзин үрісі қыздардан Альмира Латыпова 19 ел ұшы ішті. Ол үрген кәрзиндерге мақсус заказдар бар екен. Хатта тап Альмира Латыпова үрген кәрзиндерді ізләп, алырға келелер. Өзімнің ішімді бек нық яратам енді. Шуның үшін увольняться етесім де келмей, ішімнен кетесім келмей, юғалтасым келмей бұл ішімді. Бек яратам енді, яратып ішлейм ішімді. Ошай кул устына устарлык, кул ишине ошолай усталык, сизде кайдан килә? Башка эшләрдә лә беләһегездер бит. Ну, бейләргә яратам инде. Шуннандыр да киләдер дип уйлыйм инде. Шуннандыр да, наверное. Үзегезде шулай уста дип таныткас, хәзер инде ул исемдә югалткыла килмәйдер инде. Юк инде, югалты килмәй инде. Дәүләкәндең кәрзин үрүчеләре урман хуҗалыгы эшчеләре һанала. Урман хуҗалыгында эшләгән кешенең яе әлбәттә урманда үтә. Кыш буе кәрзин үргән кызлар яйгыны орлык йыуда, яшь агас үсентеләрен сүп үләннәреннән әрсәләүдә, дару үләннәре йыуда катнаша. Сентябрь адагында һәммә эшчеләр сыбык әзерләүгә китә. Бары тик 1 еллык тал үсентеләрен генә урып йыеп, көлтә-көлтә бәйләп махсус һарайга ташып куялар. Кәрзин үрү остаһы Фәридә Моратшина үргән кәрзиндәрде лә халык таный, эзләп, һайлап ала икән. 19 ел булды. Быел июль айында. Кәрзин үрү ул борынгы эшме? Борынгы эштер дип уйлайм. Чөнки элегердән халык бәйләгән бала тукканга охшап тора эш. Үрү. Үзе менә өйрәнгән вакытларын хәтерләйме? Бик хәтерләйм. Бу эш хәрәкәтегез нимә? Мин ошо эшкә өйрәнгәнмен инде. Беренче тапкыр өйрәнгәндә тоже кыен, өйрәнеп булмастыр күгене. Тоже ошо вакытта яз көне, менә бер ай, менә хәзер сезон бетеп килә бит инде. Күскән вакыт шулай иде. Әйтәм, эшләп карыйм да, яйкене йөрермен дә һәзен гайна, көзгене килмәсен дигән уй бар инде. Әллә кайһыр кеше өйрәнә алмаслык эшме бу? Бар, өйрәнә алмаслыгы да бар. İhtiyar kərəyində. Arıq bataqadır bu işdə? Türlü vakit bula. Qaysı bir də işləməyən qarayın, qaysı bir də işləb də işləməyən көп bulanın. Көңіл көтәрілін кегенə də qaraydır indi. Kişinin настроениесine qaray. Тағы да немелер уйлап йөрисегез, мөмкин булган эшләр бармы? Мөмкин булмаган эш юктыр дип уйлыйм. Бу материалга карап. Менә Харайлар бишек үрәһегезме, кәлә детский орбалар, кәләскеләр үрәһегезме тиләр.
үргәнебез юк, но алда планда үребез дип уйлыйм. Бая тауық яғы, балы яғы үріп ташланып еттігін. Менә безнең сезон бетте бит инде. Тол калган тол кала. Ул бөтенде ул уже бармай пешсәң дә вакыты үтте дигән һүз. Каз яғы, үрдәк яғы, тауык яғы. Заказ булса, хуҗа кушса, үргә исәп бар. Алар лабын да үрәгін мәлі, үйде үргін. Монда да үргән бар, өйдә дә үргәнем бар. Үдеген йортта немәлер бар мы? Үрген әйберлер. Юк. Не? Әллә. Үрген бір әйберлер. Беребез дә юк. Не алай? Күнекмәгән менә. Эштә күреп туямдырмы? Яғы мен үдеген яратағын үрген әйберлер. Яратам. Әне егіздеу. Әллә? Бит яр. Сапыр деген сапыр. Әйе. Тимерсенең бысагы юк дигән ишеткәне бармы? Әдәфәрдәге оңыштар тілейді. Рәхмәт. Олай бар үдеген жүнәргіз ең матыр жүнәрді білейді. Шулай уйлыйм. Килгән кешене өйрәтергә тырышабыз. Ama şu niye urgen xeyalana şuna kıvırayım şunu köygeyle. Этажеркалар бар, китапта, например. Балалар арбаһы, төрле ултыргыс формалы кресла күп Magazinlerde evler tek yapmayı bilmiyor oğlanlar. аталып тора иде. Öyle gideyken şu katlı oynağanız var. Бар. Кем ала икән шул хәтле тилгән бу уй килә. Кайһы бердә. Öyle böyle gidip yaratağım var. Гүләй тоятын. Ben öyle gidip tam kadar hop bilmek yok. Юк, белмәйбез. Тамганы хукмакта бер кемнең кәрдин икән. Охшаш бер төрле генә формада кәрдин үсәк тә һәр кем үзенең эшен үзе таный. Фәридә Мөхәммәтшинаның улы Ринат та кәрзин үрү цехында эш башлаган. Гомумән, осталар Галя Анисимова, Гүлшәсәк Садыкова, Аида Султанова, Лида Калинова һәм башкаларның да эштәре иң һәйбәт баһа алып халыкка тарала. Коллективда инде бик яхшы, бик һәләтле кешеләр эшләй бит инде. Коллективда безнең төрле яшьләрдә, иң олы яшьләрдән алып, шу безнең менә быел гына килгән яшьләрдә эшләй, бик һәләтлеләр. Коллектив безнең әйбәт, хатын-кызлар гына булган коллективда бик ни инде дружно эшләй бит инде без. Беренче үргән кәрзинегезне, беренче эшегезне хәтерләйсезме? Хәтерләйм. Тәүге эшне гомумән бөтә нигә истә каладыр ул. Сезгә нинди баһа куйгандар инде, шуларны да беләгезме? Беләм инде, үргәндә үк сразу менә кызлар карап утыралар, менә опытлы кызлар карап утыра бит инде. Һинән килеп сыга, һин үрә алаһың дип дәрт биреп, шайтырып өйрәттеләр мине. Алар шайтып мактаган һайын еще не матуррак килеп сыкһын өчен менә истән не переживать дип, шайтып эшләргә тырыштым инде. Хәни әнисе гүләгез, ошо кәрзин үрүдән киләсәге бармы? Нинди эш буласак? Бар дибезне битмәс безнең кәрзин үрүбез әлтибез, бүтән кешеләрне куандырып, үҙебез куанып, дәртләнеп эшләрбез дип гән өмитләр бар инде. Кәрзин үрү эше кемгәлер уен уйнау һамак еңел һәм ябай күренер. Әмма ләкин дөньяла кәрзин үрә белүселәр әүвәл-әүвәлдән бик аз булган. Ошо дәүләкәндәге цехтан да кәрзин үрергә һис өйрәнә алмаенса эштән китергә мәҗбүр булучылар байтак икән. Их, кәрзин үрә белһәң ине, бик өйрәнгем килә, диюселәр осрай. Гаҗәп түгел. Кәрзин үрү ул таштан һоклангыс бидәвестәр яһау, агастан шыңгырдап торган йорт халу кебек һирәк кешенең генә кулы килешкән үзенчәлекле иҗади хезмәт төре. Шагыйрьләр, йыр сыгаручылар, рәссамдар күп булмаган кебек, кәрзин үрү осталары ла адым һайын сорамас. Уларның вак һәм метекле, ягъни ентекле эше зур түземлек талап итә. Һәр бидәге өчен җаваплы оста. Тал сыбыктарга тылсым өрүсе, ян бирүсе кәрзин үрүчеләргә ошыга хәтлем ат казанган кул эше остаһы дигән мактаулы исем бирелмәве гаҗәп.
күпме кешене, бала саганы һөендерә был ябай гына кәрзиндәр. Сөнки улар бит тырыш хезмәт имеше. Һөялле бармактар аша, ихлас йөрәктәрдән агылган якты өметләр менән туп-тулы.